көн Татарстан. Хайырлы көн, газиз милләттәшләр. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп калабыз. Бүген 3 февраль, атна уртасы, чәршәмбе көн. Максат итеп куйган һәрбер эшегез уң булсын. Сезнең игътибарга кызыклы факт. Франциядә дөньядагы иң сирәк нәшер ителүче газета басыла икән. Юмористик жанрдагы сапер шәме дип аталган басма 4 елга бер тапкыр, ягъни 29 февраль көнне нәшер ителә. Газетаның 11 саны узган ел дөнья күрде. Аны сез интернет киңлекләреннән табып укый аласыз. Агымдагы атнада Татарстанда нәшер ителүче вакытлы матбугатта нинди темалар яктыртылган? Бу турыда тулырак матбугат күзәтү сәхифәсендә. Республикада чыга торган атналы газеталарга матбугат күзәтүен башлыйбыз. Шәһри Казан газетасы «Шәхесләрбез» дигән рубрикасында Сыркыдага барып кайткан. Дөресрәге, хәбәрчебез күзлегеннән чыгып, Мордовия өлкәсендәге Сыркыды авылында бүген ниле хәлдә булып ятканлыгы турындагы язма. Күңелгә тия торган язма әйтергә кирәк. Безнең күңелләребезгә үлмәс, мәңге онытылмас Хали Такташны биргән Сыркыды бүген русча сөйләшә икән баксаң, уртак никахлар күп икән. Татарстан ярдәм белән ачылган музейда бүген ут та юк икән, салкын. Мәктәптә белгән кеше белә, белмәгән кеше юк Такташны. Мен шундай бик күңелсез картина килеп баса күз алдына. Материалны укыганнан соң күп кенә сораулар барлыкка килә һәм аларга ничек җавап бирергә дигән уй килә башка. Һәм тагын бер газетаны алып укыганда аңа җавап та табып була шикелле. Ватан Татарстан газетасы үзенең бу санында 2 материал багышлаган әлеге сорауларга җавап бирү өчен. 2 материал. Беренчесе Мәрҗани исемендәге институт директор урынбасары белән әңгәмә. Тарихны белмәгән, тарихын белмәгән, рәхәт күрмәгән дип атала. Марат Гыйбаддинов бу язмасында ничек иттереп безнең онытыла барган, төбәкләрдә онытыла барган телебезне ничек иттергезергә, тарихны укытуны ничек җанландырырга дигән сорауларга җавапны конкрет бирә. Галим буларак кына түгел, тормыш тәҗрибәсеннән чыгып, ничек югары уку йортларында татар теле укытуны яңадан җайга салырга, ничек итеп мәктәптә төбәк тарихын өйрәнергә дигән сорауларга җавапны ул төгәл бирә. Һәм шунда ук мин киңәш итерим, тагын бер бик шәп затлы кешебез, без инде мәгълүм булган шаның күптән түгел шәхси күргәзмәсе ачылды, Зөфәр Гыймаевның күргәзмәсе. Ул татар рухлары семинар аз дигән язма, дөресрәге әңгәмә. Бик үзе дә татар рухлы булган кешенең ничек иттереп кешеләрнең портретларын ясавы, Салих Сәйдәшевның белән аралашуы. Аның җавапларыннан ук җылылык, зыялылык бөркелеп тора менә бу язмасында. Шуңа мин үзем беләм шикелле тыелса да Зөфәр Гыймаевны ачтым менә бу язма белән. Аның күңелен ачтым. Ул үзе рәссам буларак үзе ясаган геройларның күңелен ачкан шикелле. Һичшиксез бу язманы укып чыгарга киңәш итәр идем. Моңарчы күрсәтмәгән кешеләргә. Татарстан яшьләр газетасы әлбәттә гадәттәгечә үзләренең укучыларының материалларына зур урын биргән. Ләкин шулар арасында миңа күзгә ташланганы Татарстан Дәүләт Советы дигән белешмә тарихи язма җәлеп итте. Без әлбәттә тарихыбызны беләбез дип саныйбыз әлегә дә баягы, ләкин тарихны белү безгә бүгенге тормышыбызны җайга салыр өчен, бүген иректә булган хаталарны кабатламас өчен кирәк. Монда да мин бер нәрсәгә игътибар иттем. Безнең Татарстан Югары Советының беренче рәисе, әлбәттә инде заманасына күрә уразасы дигәндәй, беренче рәисе урта белеме дә булмаган татар баласының ничек иттереп Югары Совет белән итәкчелек итүе турында. Сталин белән бергә эш иткән, комсомол активисты булган кеше үзенең республикасына кайтып, Донбассларда җиреп кайтканнан соң 31 яшьлек егет, югары белем булмаган кеше Дәүләт Советына рәис итеп билгеләнә. Тагын бер игътибарны җәлеп иткән язма
эшле ашлы бәрәңге дип атала. Без әлегә дә баягы Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребезнең тормышы белән кызыксынып торабыз. Алар ничек яшиләр, алар ничек сөйләшәләр, алар ничек тормышларын алып баралар. Менә монда да Василия Рахимова дигән журналист, безнең танылган журналистыбыз, Бәрәңге районына барып, туганнарны әлбәттә сәяхәт рәвешендә ничек яшиләр, ничек ризыклар әзерлиләр, нәрсә уйлыйлар, нәрсә көтәләр, ничек тормыш көтәләр. Менә шундый сорауларга гап гадигенә әйтеп журналист юл язмасы бирелгән. Укырга киңәш итәм. Гомумән, укыган кешеләр аңлыйлар. Газета ул күпне белгән кеше шикелле. Сиңа мәгълүмат алып килә, сине байыта һәм синең тормышка карата булган мөнәсәбәтеңне үзгәртә. Укудан аерылмыйк. Күп санлы тикшеренүләр күрсәткәнчә, көлү кеше сәламәтлеге өчен бик файдалы. 5 минут көлү 40 минут ял итүгә тиң икән. Кайбер галимнәр көнгә 17 минут көлү кеше гомерен 1 елга озайта дип ышандыралар. Ә сез хәзер санап карагыз. Мунча ташы театрының яңа тамашасын 2 сәгать 30 минут караган кешенең гомере күпмегә озая? Хөрмәтле тамашачылар, хәерле көн Татарстан тапшыруының бүгенге кунагы Татарстанның халык артисты, Мунча ташы Татар эстрада театры җитәкчесе Гамил Әсхәдулла. Гамил әфәнде, исәнмесез, хәерле матур көннәр сезгә. Исәнмесез, Азилә. Хәерле көн Татарстан. Гамил әфәнде, 12 февральдән алып 23-нә кадәр Казанда Мунча ташы театрының гастрольләре көтелә, шулай бит. Һәм инде әлбәттә менә бу юлы тамашачыга сез Кәмит 20 тамашасын тәкъдим итәсез. Экранда күрсәтелгән афишага карап, безнең инде тамашачыларыбыз да игътибар итер дип ышанам. Кәмит сүзенең язылышы бүгенге көндә бик тә популяр бер сүзнең язылышына охшаш. Әллә инде тамаша COVID-19-га багышланганмы? Юк, инде ул ковид бит ул шаяра торган әйбер түгел. Шуңа күрә без ковидын төшереп калдырдык, кәмитен генә калдырдык. Чөнки менә бу зәхмәтле шир килү безнең уйларны үзгәртте, карашларны үзгәртте. Һәм инде һәр шурның үзенең кәмите дә килеп чыга. Менә шуңа күрә кәмит 20 дигәнне biz şol şayarı oğunu aldık, kemit 20 bulup kaldık. Niçin 20 tip sıramızlar? Çünkü... Ayşıl 20 betesiz değil mi? Başta matbuatta kemit 19 tip çıktı bitin ol. Bütün yerde kulaklarını şovladı. Şuna göre kemit 20'de eğitim işler yılına iken çıkıyor. Böyle kemit 20 bulgaç oldu. İşlerine ikisi beylengen sımara gelip şahin. Külü her ağruğa deva dip etələr. Həmin işinat sizin teatrınız şin məqnəsində xalqını davalау белән şөгыльләнә дип әйтсәк тә дөрес булыр. Моңа мисаллар да бик хисап. Мәсәлән, бер вакытны сезнең тамашага килгән бер ханым бөйрәдәге ташларын чыгаргандай, бер әби хәтта бер әбинең хәтта аяк сызлавы да туктаган. Ә менә коронавирустан көлке терапиясының файдасы бармы? Ну, көлү бит инде ул кешенең мускулатурасында кузгата, ничектер уnuttыра, файдасы бар инде. Көлү ярты сәламәтлек. Аны бит инде галимнәр дә әйткән. Аннан соң әле көлү ул савап та икән, елмаю көлү менә ул савап та икән әле. Шулай дип дингә кирип китсәк инде. Biz кешене ниндидер нигә алып кирип китәсе килмәде бу тамашада. Без аларны ял иттерәсе менә шушы ниләрне оныттырасы килде. Һәм инде бөтенләй юк читкә дә алып атмадык. Менә шу кәмит урыннарыбызны алдык. Программа бик матур чыкты. Без инде куйдык күп шәһәрләрдә дигәндәй бик күп түгел. Менә хәзер инде Казанга киләбез. 12 концертлар залында, менә 12 көн буе Казанлыларны күлдерәчәкбез. Тамашачыларга әйтәсе килә, билетлар сатыла, ләкин 50% кына эшлибез. Шуңа күрә теләк булганнар, сез ашыгыз. Соннан билет җитмәде бирүчле булмасын. Чөнки без тулы заллар белән 12 көн куядырык. Шуңа билет җитмәскә мөмкин. Кемнәрнең теләге бар, ашыгыз, килегез, күрешик. Гамил әфәнде, менә бер әңгәмәдә сез, мин гадәттә образларны инде авылда вакытта сайлыйм дип әйтәсез. Менә бу кәмит 20-гә сез шулай ук образларны авыл кешеләреннән алдыгызмы, әллә ничегрәк булды ул? Кешесен ул бөтен илгә килгән әфәт. Ну, анда кызык әйберләре бар. Мәсәлән, әле бер көн генә бер ханым белән сөйләштек. Кайдыр җыенам ди. Ну, шир бар шикелле. Ну, тухыны иснәп карыйм ди. Тухының исе килми. О, ойнаган икән бу ди, бер кешене чыгарып таттым ди. Сизмәгән булган икән. Менә шуңа күрә, менә шундай әйберләр күп бит инде. Аны
Безнең инде эстрада артистлары да күрсәтте, башка артистлар да күрсәттек. Һәр шурның мәйтәм ковид дип тормыйлар, юмор көлке килә дә Юмор, чыга. көлке ул һәрвакыт кирәк, һәм инде әлбәттә сезнең дә хөрмәтле тамашачыларыбыз көлке терапиясына барасыгыз килә икән. Бүгенге бер бәхетле тамашачы безнең менә шушы бик матур чакыру кәгазенә ия булачак. Шулай бит, Гамил әфәнде. Тик моның өчен инде барлык иҗади фантазияны эшкә җигеп, безнең бер кызыклы уенда катнашырга кирәк булачак. Гамил әфәнде, аңлатып китәсезме? Уен түгел инде ул. Менә әйтик, менә шушы ковид дип сөйләштек бит инде. Менә мин сөйләдем, мәзәкләр дә чыкты. Менә кызыграк итеп менә шу ковид турында бер 4 юллык язсагыз, менә кызык булыр. Мәсәлән, мин үземдә язып карадым. Агыйделнең аръягында үсә бер кәрлә каен, карантинда тамадалар үткәрде туй онлайн. Бик кызык. Димәк, хөрмәтле тамашачылар, безнең редакциябызның телефон номерын сез хәзер экранда күрәсез. 554-30-51 номерына шалтыратып, инде COVID-19 Кәмит 20-гә багышлап, бер бик матур 4 юллык чыгарсагыз, безнең шушы чакыру кәгазенә ия булачаксыз. Менә ул шигырь нәрсәдән чыкты. Чынлап та онлайн туйлар булып алды бит. Шулай, Бер карасаң кызык име, кияү белән кәләш утыралар, кода-кодага утыраймы, калган кунаклар Zoom аркылы карыйлар нидән. Кайберләре шундый туйларда булдымы? Булган, шундый туйлар булган. Шунысы кызык, өстәлдә торган меню буларның өстәлендә. Һәр кунакка җибәрелгән Яндекс Едамалы шуның аркылы китергәннәр. Һәм инде бүләктә картагына күчерәләр. Әйбәт бит. Шуңа күрә менә күп укучылар хәзер сорап яза. Теге нидән карыйсың интернеттан? Күчерегез әле безне онлайн, күчерегез әле безне онлайнга дип. Менә шуңа күрә һәр нәрсә үзенең үзгәрешләрен кертә шулай бит. Гамил әфәнде, онлайнны инде дәвам итеп, белүемчә сез узган ел инде Мунча ташы театрының 40 еллык түгәрәк датасын билгеләп үтәргә тиеш идегез. Тик инде билгеле сәбәпләр аркасында ул чара уздырылмый калды. Безнең бит инде күп кенә юбилейлар 2021 елга күчерелде. Менә сезнең дә шушы чараны зурлап үткәрәсегез килмиме? Андый уйлар бармы? Бик кызык хәл булды ул. Театрның 40 елы. Без башта уйладык, үткәрмик микән? Шаяр үтүчләр булды, 40-ын үткәрмиләр бит инде. Менә Аллаһның рәхмәте, шуны үткәрергә җай чыкмады. Күрәсең, ниндидер бер көчләр безне туктатты һәм без аны уйладык та инде нәрсәгә үтеп киткән бәйрәмне кире кайтарырга. Һәр очрашу безнең тамашачы белән үзе бәйрәм. Шуңа күрә без инде әзерләнеп беткән идек. Инде рекламалар да биргән идек. Менә күрәсең, килеп чыкмады. Бәлки яхшыга шулай булгандыр, кем белгән. Гамил әфәнде, матбугатка биргән бер интервьюда сез Мунча ташы театры үзенең максатына һәм үз стиленә һәрвакыт тугры калды дип әйтәсез. Шулай да бер фикерегезне тәгаенләп үтәсез килә. Сез әйтәсез, хәзерге заманда ничектер юмор жанрына игътибар кимеде. Хәтта менә мәзәкләр дә сөйләүче азаеп бара дип әйтәсез. Аны дөрес, ул менә Яшьләр сезнең театрга киләме? Яшьләр дип әйтүем инде бу аудиториягә халык түгел, әнәк менә артистлар күзлегеннән чыгып әйткәндә. Менә без бу ел бер егетне алдык, театр училищесы бетергән, Араннур исемле. Ул безнең артист булып килде. Аннан соң Лилия Шакирова дигән бер җырчы кыз алдык, бик матур, табигый тавышлы. Артык күп кеше дә алып булмый, чөнки без бит инде хөкүмәттән акча алып эшләгән театр түгел, үзебез эшләп, үзебез яши идек. Менә март аеннан бирле безнең урысча әйтсәк, почти эшләгән юк. Сирәк-мирәк чыккаладык. Халык үзе дә курыкты ахры. Ләкин килгән кеше бик рәхәтләнеп кайтып китте. Барсы да маска белән утыралар, Роспотребнадзор кушкан таләпләрен үтибез инде. Һәм ул камача буламый. Мин үземдә беренче тапкыр менә безнең Камал театрын карадым, мин Тинчуринга барып килдек без гаилә белән, дуслар белән. Бик рәхәт, күңелгә рухи язык алып кайтып киттем мин үземдә. Шуңа күрә мин уйлыйм, тамашачыларыбыз кирерләр. Чөнки елга бер очрашу безнең. Шушы фикерне дәвам итеп, үзегез кастинглар оештырасызмы соң? Кастинг оештырган булды. Бер үзенчәлеге бар. Менә безнең менә Мунча ташында сөйләп алуның кешенең монда укганы гына түгел, нидер табигый биргән үзенең образы да кирәк. Харизм кирәк, ниндидер ни кирәк, кешене җәлеп итә торган. Кыяфәте аның күлүеме, нәрсәдәндә. Менә нәрсәдер җәлеп итәргә тиеш. Тамагы, аннан соң универсаль кеше булган мөмкин. Бии, җырлый, юморында сөйли, катнаша. Менә шундыйрак коллектив. Булай үткәргән булды. Безнең менә җегетләр шулай
күбрәк килделәр үзләре теләп. Менә безнең Рөстәм үзе килде, Илгиз үзе килде, Әнфис Калимуллин безнең үзе килгән, яннан аны кайтарып җибәрделәр, аннан соң кире килде ул, шулай итеп, балай училищедан килгән кешеләр дә бар. Аллаһка шөкер, команда бар безнең. Команда бар. Безнең куелган тамаша бар. Хөрмәтле тамашачыларыбызга янәдән искәртеп үтик. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Кәмит 20 тамашасына без бүген чакыру билет уйнатабыз. Моның шартлары бик гади. Безгә COVID-19 яисә Кәмит 20 турында 4 еллык язып җибәрегез. Язып җибәрегез түгел, инде безнең менә шушы экранда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратып, шул 4 еллыкны әйтсәгез, әлеге чакыру кәгазе сезгә булачак. Гамил әфәнде, безнең тамашачыларыбыз белән дә инде уртаклашыгызча, яхшы кәеф чыганагы сезнең өчен ул нәрсә? Кешенең җаны теләгән әйбер. Мәсәлән, кем тели икән балыкка китә, кем тели икән театр карый, кем тели икән тәмле итеп ашарга пешерә. Мәсәлән, безнең театрда кеше инде менә шушы сәхнәдән үзенең таныш әйберләрен күрә икән. Чынлап та шулай бит дип кызыктан көлеп утыра. Менә ул кәеф күтәрелү. Безнең театрга килгән кеше безнең шундый әйберләр булды. Менә җыр булган концертка килеп уйнаган бар. Андагы тамашачы икенче. Менә безнең үзебезгә килгән тамашачы. Ул инде бүтән гәүдәсе белән, тәне белән килә. Рәхәтләнеп, менә бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен һәм инде безнең тамашачыларыбызга яхшы кәеф белән киткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә, Гамил әфәнде. Без исә барлык телевизор караучыларны Мунча ташы тамашаларына чакырып калабыз. Тулырак мәгълүмат белән сез театрның Instagram сәхифәсенә кирип таныша аласыз. Алдагы минутларда без йолдызлы Instagram сәхифәсенә тукталырбыз. Хәбәрчебез Алия социаль челтәрдәге соңгы яңалыклар белән таныштырыр. Карыйбыз. Атна буе кызыклы вакыйгаларны күзәтүче йолдызлы Instagram сезнең белән. Кулдан язган хатлар, открыткалар инде үткән гасырда калган дип фикерләү зур ялгышлык. Күптән түгел Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Instagramында халык ара интернетсыз көнгә кушылды. Смайликлар аша түгел, ихластан сүзнең мәгънәсенә игътибар биреп язган хатларга сусаган милләттәшләребез шунда ук күтәреп алды. Президентның бу идеясына кушылып татарча открыткалар ясаучы хатлар йорты хуҗабикәсе Энҗи Садыкова һәм аның иҗат берләшмәсе флешмоб башлап җибәрде. Күз алдыгызга китерегез. Гади хат аша без үзара танышып, күренмәс җепләр белән бер-беребезгә якыная алабыз. Әле хатлар язу гына түгел, китап, газета, журналлар укуда тиздән модага керәчәк. Яңадан-яңа татар китаплары дөнья күрә. Мәсәлән, Марат Хабировның үз китабы белән тәүге очрашу мизгелләре моңа дәлил булып тора. 20-нче Республика күләм Мисс Татарстан 2021 бәйгесе дә укымышлы, интеллигент, тырыш, зәвыклы милләттәшләребезне җыйган. Җиңүче Динә Юнусова да татар телен, мәдәниятын, гырыф-гадәтләрен белүдә югары бәяләнде. Мин сөйлим татарча. Мин мишәр кызы, үзем мишәрдән авырам. Әлегә сезнең белән мин Алия Саубуллашам. Йолдызлы Instagramны бергәләп күзәтик. Эш гамәлләребез ихлас булсын. Һәммәбезнең уңыш ачкычы үз кулында. Бүгенге тапшыруыбыз азагына якынлашты. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашабыз.